Avulum İsmail Botaş şarayının en birinci dört avulunun birisi. 600'larlık Altın Urda ham Bulgar tarqalı şarında İsmail Şaya hizmetçiliginde bir türküm kişiler kelip avulga negiz salganlar. İsmail tarihi rəvəzməgən avullarının birisi. Mening qo'limda 2015 yılda chiqqan İsmail birinci ham dereceli avul kitabı. Kitapta söz negizde avulundan din tarixini öğrenүү, яңа мәчет төзелеше турында бара. Kitapның авторы Sultan İbrahim улы Фатыйхов белән авылның борынгы мәчетләре урнашкан изге урыннарны барларга булдык. Öğrenip avulның burunlu икәнен яңадан шул әйберләр тәсвирлый. Безнең авылда менә Ташбилге каберлеге бар. Ул якын тирәдәге авыллардан берсе юк. Аннан соң Изгеләр чишмәсе, Изгеләр зираты дигән урыннар безнең авылда бар. Һәм инде без алгарак китеп, менә авылыбызның иң изге урыннары дип, авылның беренче мәчетләре урнашкан урыннарны барлый башладык. Менә хәзер без басып торабыз шул урында. Бу урында безнең Исмаилнең инде безгә билгеле булган 3 мәчете. Һәм инде менә билкеннәр әйтәләр. Дин кысылган 1938 елда мәчетнең манарасы киселеп, бу көн авыл тарихына караңгы көн булып кирип кала. 1945-1955 елларда бинада районның ятим балалар йорты эшләй. Соңрак башлангыч мәктәп, хезмәт мастерскойлары урнаша. 1984 елда бу урында Бөек Ватан сугышында халак булган авылдашлар истәлегенә һәйкәл куела. Хәзер Исмаилнең яңадан бер изге урында торабыз. Исмаил авылы 1740 еллардагы мәгълүматлар буенча Исмаил авылында 80 генә хуҗалык була. Авыл бик зур типлар белән үсә. Шуннан соң инде ул беренче мәхәллә мәчетенә генә сыймый башлый. Шуннан соң Бу чорда авыл Вятка губерниясе составына карай. 1891 елда авыл халкы икенче мәхәллә мәчете төзүгә рөхсәт алып, мәчет 1898 елда ачыла. 1935 елда сәяси вакыйгалар нигезендә мәчет эшләүдән туктатылып, бинасы башка максатларга кулланыла башлый. киселмеше тора 1951 елга кадәр. Аны инде җәйге урак өстендә көчле давыл гына аудара моның манарасы. Менә без хәзер басып торабыз Исмаил авылының 1995 елның 27 гыйнварында ачылган мәчете янында. Аллаһ йорты нурлы мәчет, күренә олы юлдан, баш күтәреп галәмләргә сәлам җибәрә сыман. Күп гасырлар яши авыл, саклап әхлак һәм әдәп, тыйнак холык, тырыш хезмәт, бабалардан ул гадәт.